Вот она тама программасында Д Али Амирхан Курбанов булачак. Исәмиз. Әлеге программага мин бик нык әзерләндем. Син кызылдан киенгәчне әлбәттә мин дә кызылдан киенгән бик киеп килдем кызыл кроссовки. Ул гына да түгел. Идән махсус стенада әленеп торган паласыны да алып. Кадрда еш. Утапшыда кадрда еш кергән. Кып-кызыл палас, айбазан иң яраттан палас. Данлыклы. Әйе. Демәк, 13-нче июль көнне кичке сәгатында ТМТ каналында кызыл кепка, кызыл футболка, кызыл палас һәм кызыл ботинка тәңге булачак. Кунакта Д Али. Киләсеңме? Әлбәттә. Китте. Калып керәбез. Калып керәбез. Мә калып кышымны.